Мөхтәрәм җәмәгать, мәдәниятебез, театр сәнгате бик зур югалтуга дучар булды. Бүген без авыр кайгы җыю, безне авыр кайгы җыйды. 13 март көне каты авырдан соң 84 нче яшендә Россия Федерациясенең һәм Татарстан Республикасының халык артисткасы, Татарстан Республикасы Габдулла Тукай исемендәге Дәүләт премиясе лауреаты, милли сәхнәбезнең якты йолдызларыннан берсе Наҗиба Гыймай кызы Ихсанова вафат булды. Наҗиба апа Галиәскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры сәхнәсендә 60 елга якын иҗат итеп, халкыбызның ихлас мәхәббәтен яулган артистка. Ул тудырган кабатланмас образлар белән берничә буын татар тамашачысы тәрбияләнде, рухи яктан үзен камилләштерде. Аның иҗат репертуарында татар, рус, чит ил, чит ил авторлар әсәрләрендә уйналган йөздән артык образ бар. Тормыш җирендә Фатыйма, Акчарлаклар да Газизә, Әни килде дә Гөлчирә, Зәңгәр шәлдә Хәдичә, Баскетболистта Хәнифә һәм башка бик күп Нәҗибә апа иҗат иткән образлар татар тамашачысы мәхәббәттән мәхәббәтен казанды. Һәм, ниһаять, Хәләл җефете Туфан Миңнуллин пьесалар буенча Марсель Сәлимҗанов куйган спектакльләрдә Әниләр һәм бәбиләрдә Гөлфинә, Әлдермештән Әлмәндәрдә Өммия, Гөргәри кияүләрендә Әүдәки образлары аның иҗат биографиясе биографиясендә биографиясендә генә түгел, татар театр сәнгате тарихы тарихы битләрендә дә күренекле урын алган гүзәл образлар булды. Ә хәзер безнең президентыбызның телеграммасын укырга рөхсәт итегез. Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасының халык артисты Нәҗибә Гыймай кызы Ихсанованың вафат булу хәбәре авыр кайгы алып килде. Танылган артистыбызның иҗатын сөюче күпсанлы ватандашларыбызга ватандашларыбызга кушылып, мин Нәҗибә ханымның якыннарының, Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры коллективының тирән кайгысын уртаклашам. Нәҗибә ханым тормышта да, иҗатында да игелекле, кабатлан, игелекле, кабатланмас үз юлы белән барды. Ул заман сулышын, чорыбызның катлаулы һәм күпкырлы проблемаларын сизгер тоеп, һәр ролен йөрәге, йөрәге аша уздырып башкарды. башкарды. Бөек татар драматургы Туфан ага Миңнуллин өчен җылы гаилә учагы булдырып, аның аның белән иңне иңгә куеп шатлыкларын да, борчуларын да бергә күтәргән кеше ул. Нәҗибә Гыймаевна искиткеч талантлы, халкыбызның милли театр сәнгатен үстерүгә гаять зур өлеш керткән шәхес буларак күңелләребездә мәңге сакланыр. Татарстан Республикасы Президенты Рустам Нургали улы Миңнеханов. Нәҗибә апа Ихсанованың иҗат һәм тормыш юлы табигать биргән олы талантка һәм сәнгатькә, шулай ук милләткә тугрылык билгесе булды. Кадерле дуслар, без бүген күренекле сәхнә остасын, зур талант иясен, халкыбызның иң танылган һәм иң яраткан артисткасын соңгы юлга озатабыз. Нәҗибә апа истәлегенә багышланган матәм митингын ачып җибәрергә рөхсәт итегез. Ә хәзер сүз Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары Васил Габделгаяз улы Шәйхразиевка бирелә. Хөрмәтле Әлфия ханым, оныклары, туганнары, якыннары, хезмәттәшләре, мөхтәрәм җәмәгать. Бүген безнең җөмһүриятебездә һәм татар дөньясында кайгы һәм зур югалту. 13 мартта шушы үлү хәбәре ишеткәннән соң бөтен татар дөньясы, республикадагы бөтен белгән халкыбыз иң беренчедән шушы зур югалтуга, зур кайгыга катнашып, үзләренең шушы кайгы белән хисләрен уртаклашу өчен театр җитәкчеләренә, хезмәттәшләренә, аның кызына, туганнарына үзебезнең фикеребезне әйттек, бердәмлек турында. ихлас мәхәббәтебез турында һәм шушы авыр көннәрдә шушы кайгыны үтер өчен Аллаһтан сәламәтлек сорадык. Хактан да 60 ел буенча Нәҗибә апа Татарстанга, татар дөньясына хезмәт итте һәм ул һәрвакытта да Галиәсгар Камал театрында хезмәттә булды. Менә алып баручы безнең министрыбыз Ирада Хәфизяновна күп кенә театрларда уйнаган төп рольләре турында безгә җиткерде. Һәм әйтәсебез килә, менә һәрбер роль аша, ә без аларны әйтәбез бүгенге көндә йөздән артык дип, үз һәрбер образга кереп, үзенең фикерен, үзенең мәгълүматын, бөтен нәрсәсен иң беренче тамашачыга, халкыбызга җиткерергә теләде. Менә бүген дә соңгы юлга озатканда гомер буе хезмәт иткән театр бина каршында иң якын тамашачылары килеп, Нәҗидә апа белән тагын бер карап, беренчедән, шушы хезмәт өчен зур рәхмәт әйтеп, икенчедән, якыннары белән шушы кайгыны уртаклашып, һәм инде бүгенге театрда булган барлык эшләр буенча яшь буыннарга тагын мөрәҗәгать итәбез. Менә карагыз, нинди шәхесләр гомер буе шушы татар театрда хезмәт итеп, халкыбызны җөмһүрият нигезендә зур авторитет күтәртеп эшләделәр. Һәм инде бу бүгенге буынга да хас булырга тиеш. Һәм менә шулай бирелеп эшли дә белергә кирәк. Хәләл җефете Туфан абый белән кулга кул төшеп, күпме еллар, студентлар вакытыннан дип әйтәбез, бергә булып, бергә эшләп, халкыбыз турында кайгыртып, һәрвакытта да безгә үрнәк булдылар. Һәм инде 1998 елда Туфан абыйның куелган пьесасы буенча Нәҗибә апа иң зур дәүләт премиябез Габдулла Тукай исемендәге премиясен дә ала алды. Шуңа күрә менә бүгенге көндә, бүгенге буын дип әйтәбез, яшьләр, урта буыннар, олылар, хактан да менә республика күләмендә, татар дөньясында, татар теле дигәндә, татар мәдәнияте дигәндә, китаплар укулар, пьесалар язулар, җырлар дигәндә, безнең горурлыгыбыз зур. Безнең Камал театры һәрвакытта да халкыбыз белән тулы, аншлаг. Халык үзенең рәхмәтен алкышлар аша һәрбер спектакльдә һәрбер артистка рәхмәтен белдерә ала. Ләкин инде менә шулар арасында бүгенге көннән сәхнәгә Нәҗибә апаның чыкмавы безнең өчен бу зур яра да һәм зур югалту да. Ләкин аның эшен алга алып барыр өчен бүген лаеклы буынларыбыз бар, артистларыбыз бар, җитәкчеләребез бар. Һәм менә бүген әйтәсе килә инде хактан да барыбыз исеменнән дә Нәҗибә апага зур рәхмәтләрне белдереп, яшьләргә өмет баглап әйтәсе килә. Каберләрегез нурлы киң булсын, урыныгыз оҗмахта булсын. Сез безнең йөрәктә мәңгегә калырсыз. Сүз Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, Татарстан Язучылар берлеге рәисе, халык язучысы Ркаил Рафаэль улы Зәйдуллага бирелә. Хөрмәтле җәмәгать, татар мәдәнияте бүген зур югалту кичерә. Бөек актрисабызны мәңгелеккә бакый дөньяга озатабыз. Ул менә шундый шәхесләр була, шундый артистлар сәхнәгә килеп чыга, үзе белән бөтен сәхнәне тутыра, сәхнәгә нур тула. Тукай язган бит Гыйззәтуллина Волжский турында. Менә шундый сөекле артисткабыз иде ул Нәҗибә апа. Аның турында, әлбәттә, әле күп сөйләнер, ул тудырган образларны тикшереп, белгечләр күп мәкаләләр язар. Ә без бүген үзебезнең дустыбызны, фикердәшебезне озатабыз. Ул, әлбәттә, Бөек артистка булуы өстенә безнең бөек язучының хатыны, җәмәгате дә иде. Алар бер-берсен бик яратышып яшәделәр. Әлбәттә, икесе дә чын татар баласы буларак ул мәхәббәтне бик теге кеше күзенә чыгармаска тырышты, ләкин ул алар икәү янәшә баскач нык сизелеп тора иде. Инде бакый дөньяда алар, әлбәттә, кавышырлар. Ул язучының хатыны гына түгел, бик киң күңелле, шәфкатьле әни дә, оныкларына сөекле әби дә иде. Мин туганнарының кайгысын уртаклашам. Нәҗибә апа, авыр туфрагың җиңел булсын. Бәхил бул. Хәзер сүз Татарстан һәм Россиянең халык артисты Әзгар Шәфыйк улы Шакировка бирелә. Газиз милләттәшләрем, минем авылдашым Нәҗибә Ихсанованы соңгы юлга озатканда шушылай зурлап, хөрмәт итеп килүегез өчен барыгызга да чиксез рәхмәт әйтәм. Нәҗибәнең нинди рольләр уйнавы турында инде сөйләделәр, мин кабатлап тормыйм. Мин бары тик шуны гына әйтәм. Менә Сабан туйларында атлар ярышка, чабышка ничек әзерләнсә, сәхнәгә Нәҗибә шулай ашкынып керә, керә торган иде. Ул үзенең тормышын сәхнәдән башка күз алдына китерә алмады. Хәтта иң авыр чагында сәхнәгә аның кызы Әлфия алып килеп, киемнәрен киендереп, гримын салып, салдырып, гримын салып, сәхнәгә Зәңгәр шәл спектакленә алып чыга иде. Без ничек инде шушындый авыр хәлендә шулай интегеп йөри микән дип аны жәлләп, кызганып карап тора идек. Ә менә спектакль беткәч, ул, Аллага шөкер, бүген сәхнәдә мин әле басып торам дип сөенеп әйткән сүзләре әле дә хәтеремдә. Нәҗибә бәхетле актриса булды. Бердән, аның ире, халкыбызның кадерле бөек драматургы Туфан Миңнуллинның әсәрләре Академия театрында шундый зур уңыш белән барды. Менә шул спектакльләрдә Нәҗибә иң төп рольләрне уйнады. Һәм спектакльләрнең шулай зур уңыш белән баруында Нәҗибәнең хезмәте искиткеч зур булды. Тагын бер фикерне әйтмәкче булам, ул да булса, Академия театр сәхнәсендә татар хатын-кызының милли образын тудыра белә торган артистка иде. Сүз дә юк, аның исеме татар театры тарихында мәңгегә калачак. Минем кадерле авылдашым белән горурланмаска мөмкин түгел. Кылган догаларың, укыган намазларың сиңа җәннәт ишекләрен ачырга ярдәм итсен. Урының оҗмахта булсын. Рәббәнә әтинә фид дөнья хәсәнәтин вә фил ахирәти хәсәнәтин вә кинә газабыннар. Аллаһу әкбәр. Хәзер сүз Татарстан Республикасы халык артисткасы, Россиянең атказанган артисткасы Наилә Хәким улы, Хәким кызы Гараевага бирелә. Кадерле безнең тамашачыларыбыз, Нәҗибәне яратучы кешеләрнең килүенә бик зур рәхмәт. Минем өчен Нәҗибә барысыннан да иң якын кеше иде. Ул минем сердәшем иде. Ул миңа яшәргә көч бирә иде. Аның рухы бик көчле иде. Аның белән без шактый гомер бергә, хәтта бер бүлмәдә. бүлмәдә бергә утырып, бергә гримнар салып, бергә серләшеп, бер-беребездән көч алып яшәдек. Нәҗибә минем өчен үрнәк иде, тормышта да, сәхнәдә дә. Сәхнәдә аның кебек уйнау артистлар юктыр дип уйлыйм. Аңарда халыкчанлык һәм шул вакытта миллилек бик көчле иде. Ул уйнаганда тамашачы рәхәтләнеп, аңа кул чабып карыйдыр аны. Хәтта мин аның кебек уйнап булдыра алмыйдыр идем, мин аңа гел соклана идем. Шул вакытта ук ул чыннан да инде Туфан Миннуллинның хәләл җефете иде. Алар бер-берсен тулыландырып яшәделәр. Мин аларның шул хәтле матур яшәүләренә дә гел соклана идем. Нәҗибә минем өчен һәрвакыт минем күңелемдә онытылмаячак. Безнең театрыбызның җаны иде ул. Бүген шул җанның бер өлеше киселде. Хәерлегә булсын. Калган кешеләребез барысы да исән-сау булсыннар. Аның кызы Әлфия, без аның белән дә гел аралашадыр идек. Мин аны бервакытта да онытмыйдыр идем. Ул, минем улым Фәрит белән алар бергә үстеләр. Аңа исәнлек-саулык, аның балаларына исәнлек-саулык теләп, иң изге теләкләр белән Нәҗибәнең рухы шат булып ятсын, урыннары җәннәттә булсын. Сүз Азнакай муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләрен буенча урынбасары Дамир Рашат улы Гыйләҗевка бирелә. Әссәламегаләйкүм, рәхмәтулла вә бәрәкәтү. Эх, гомер. Бигрәк кыска гомер. Кешенең гомерен җиһанда атылган йолдызларга тиңлиләр. Берәүләренең гомере эзсез генә югала. Ә берәүләренең гомере үзенең яктылыгы белән, үзенең рәхәте белән, кешеләргә, тормышка булган мәхәббәте белән аерылып тора. Менә шушындый олуг йолдызыбызны, бөек шәхесебезне, үзебезнең якташыбызны без бүген соңгы юлга озатырга дип килдек. Мин инде барлык азнакайлылар исеменнән, үзебезнең Ташлыяр халкы исеменнән, Буралы халкы исеменнән, үзебезнең районыбызның җитәкчесе Марсель Зуфарович исеменнән, бүген Әлфия ханым сезнең, барлык туганнарның, театр әһелләренең һәм гомумән татар халкының тирән кайгысын уртаклашам. Чыннан да бөек шәхес булдылар алар. Алар безнең кечкенә генә мәгърур чатыр тавы булган Азнакаебызны бөтен татар дөньясына, бөтен җиһанга таратучылар, шушында аларны күрсәтүче, шушыларны үстерүче шәхесләр булдылар. Алар икәү кечкенә генә 17 өйлек бәләкәй генә авылдан чыккан Әсәр абыебыз белән үзебезнең Нәҗибә апабыз. Менә шушындый бөек кешеләр иде алар. Нәҗибә апа бик бәхетле булды. Бәхетле булды, ул үзенең бөтен теләкләрен, бөтен тойгыларын тормышка ашыра алды. Ә аның төп тойгысы булып, Әсәр абый белән икесенең планлаштырган, үзләренең туганнары, әтиләре, әниләре яткан зыяратны торгызу иде. Менә шушы изге эшне эшләделәр алар. Үзләренең нәселләре булган, нигезләре булган урында матур итеп һәйкәл куерга ирештеләр алар. Үзләренә багышланган исән чакта ук үзләренә һәйкәл куйдылар. Беләсезме? Татарстан халкы кебек үк, анардан да ныграк итеп Азнакай халкы аларны хөрмәт итә. Кадерли. якын итә. Алар кайткачтын нәрсәләр генә эшләмәдек без алар белән бергә. Соңгы кайтуында хәтта яшьлегемә кире алып кайтыгыз әле, җәй матур итеп атлар җигеп килегез әле дип, атларда бергә алар белән бергә районны әйләндек. Чатыр тавы биеклекләренә мендек. Менә шушындый хыялый апалар белән матур итеп без бергә яшәдек. Мин чын күңелемнән үзебезнең Азнакай халкының бәхетен җиткерәсем килә. Азнакай халкы чыннан да бәхетле. Менә шушындый Нәҗибә апалары белән бәхетле. Шушындый Әсәр абыйлары белән бәхетле. Без бик бәхетле. Без бик рәхмәтле. Мин чын күңелемнән барлык халыкның тагын бер кат тирән кайгысын уртаклашам. Ходай Тәгалә барыгызга да исәнлек, саулык бирсен. Шушындый матур тормышта бер-беребезнең кадерен белеп, шушы матур җөмһүриятнең рәхәтлеген тоеп, шөкранә кылып, бер-беребезгә рәхмәтле булып, әле озак итеп, матур итеп яшәргә насыйп булсын иде. Нәҗибә апабызның урыны оҗмахта булсын. Яткан урыннары йомшак булсын, якты булсын. Җәннәт ишекләре һәр вакытта да аның өчен ачылып торсын. Авырлыкларын калдырмасын, бәхил булып китсен. Рәхмәт. Хәзер Нәҗип, хәзер сүз Нәҗибә апаның кызына Әлфия ханымга бирелә. Кадерле туганнар, әни кайчандыр Казанга яланаяк килеп кергән татар кызы. Менә бүген яланаяк әби булып җир куенына ятыр, ятырга әзерләнә. Мин шушы минутта аның гел әйтеп килгән сүзләрен искә төшерәсем килә. Ул әйтәдер, безнең тамашачыдан да яхшырак тамашачы дөньяда юк. Аларның һәрберсен кочаклап сөяргә кирәк дия иде. Рәхмәт сезгә, әнинең тамашачылары, шушылай җыелып килгәнегез өчен. Икенче әнинең бик еш әйтә торган сүзе: халкым яшәсен, нәселебез кормасын дия иде. Яшәсен халкыбыз. Рәхмәт сезгә. Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи тәгалә вә бәрәкәтүһ, мөхтәрәм дин кардәшләрем, газиз мөселманнар, хөрмәтле милләттәшләр, газиз безнең арабыздан күчкән Нәҗибә ханымның тамашачылары. Әлбәттә, бүген шушы вакытларда безнең арабыздан ахирәт сәфәренә күчеп, һәр барчаларыбыздан да дога көтеп яткан Нәҗибә ханымның Аллаһ Раббыбыз рухын шат әйләсә иде. Һәр барча туганнарыннан, газиз балаларыннан, онык-оныкчыкларыннан, тамашачысыннан, хезмәттәшләреннән разый булып, бәхил булып тыныч ятарга да Аллаһ Раббымыз насыйп вә мияссәр әйләсә иде. Әлбәттә, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлам бер хәдис шәрифендә әйтә, мәрхүм-мәрхүмәләр шатланып ятарлар, куанып ятарлар, әгәр дә бу дөньяда догачы балалары, туганнары, якыннары булса, ди. Әлбәттә, Нәҗибә апа тыныч, разый булып, бәхил булып ятар. Чөнки аның дога кылырга балалары, оныклары, туганнары, якыннары бар, хезмәттәшләре бар, аны яраткан һәм яратып һәрвакытта да искә алучы, дога кылып, аның рухына догалар, изге теләкләр юллап торучы газиз тамашачысы бар. Аллаһ Раббыбыз Нәҗибә апаның рухын шат кылып, һәр барчаларыбыздан да бәхил булуын насыйплардан кылса иде. Нәҗибә апаны онытмагыз, һәрвакытта да дога белән искә алыгыз. Изгелек эшләсәгез дә, ниндидер бер яхшы гамәл кылсагыз да, Нәҗибә апа бар бит, якыным бар бит, туганым бар бит, хезмәттәшем бар бит дип, һәрвакытта да аның рухына дога юллап яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп вә мияссәр әйләсә иде. Иншә Алла, җәмәгать, Коръән укып бергә догада булырбыз. Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Ар-Рахманир Рахим, Малики яумиддин. Ияка нa'буду ва ияка настаин. Иһдина сиратал мустаким. Сиратал лазина әнгамта галәйһим. Гайрил мәгъдуби аләйһим вәләд-даллин. Бисмиллаһир Рахманир Рахим. Аллаһу ла илаһа илля хуал хайюл кайюм. Ла та'хузуху синатун ва ла наум. Лаху ма фис самавати ва ма фил ард. Ман заллази яшфагу индаху илля биизних. Я'ламу ма байна айдихим ва ма халфахум. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر ولله الحمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أمين. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Әй Раббым, үзеңнең ризалыгыңны, рәхмәтеңне, күркәм шәфәгатеңне өмет итеп, мөбарәк көннәребездә ошбу урынга җыелышып, Нәҗибә ханымның рухына изге дога белән һәр барчаларыбызда кулларыбызны күтәрдек. Әй Раббым, күтәргән кулларыбызны буш кылмасаң иде. Укылмыш булган Коръән аятларыннан мөбарәк урынга килгәндә укып килгән аяти кәримәләр бардыр. Һәр барча укылган догаларыбызны кабул әйләп, Нәҗибә ханымның рухына ризык булып, әҗер вә савап булып барып ирешүен насыйплардан кылсаң иде. Нәҗибә ханымның рухын шат кыл, авыр туфрагын җиңел кыл, тар каберен киң кыл, караңгы гөрләрен җәннәт нурлары белән нурландырып, изгелекләрен, игелекле гамәлләрен киң рәхмәтең белән кабул әйләп, бәндәчелек белән кылган хата кимчелекләре булса, киң рәхмәтең белән гафулардан кылсаң иде. Газиз балаларыннан, газиз онык-оныкчыкларыннан разый булып, хөрмәтле хезмәттәшләреннән, газиз тамашачысыннан разый булып, бәхил булып тыныч ятарга да үзең ярдәмчел кыл. Һәр барчаларыбызга да хәерле гомер, имин тыныч гомерләр насыйп әйләп. Әй Раббым, Нәҗибә ханымны да һәм һәр барча мәрхүм-мәрхүмәләрне дога белән генә искә ала торган хәерле, сау-сәламәт озын гомерләр белән үзең бүләкләсәң иде. Раббана атина фид дөнья хасана وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إنا لله وإنا إليه راجعون برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. الله تعالى рухын шат кылсын. Хәзрәт, сезгә зур рәхмәт. Мөхтәрәм җәмәгать, мәрхүмне, мәрхүмәне соңгы юлга озатырга зиратка кадәр баручылар өчен автобус фонтаннар мәйданы янындагы юл буеннан кузгала. Безнең митинг тәмам. Хуш. Җәмәгать, җеназа намазын. Хәзер, хәзер. Нәҗибә апа белән хушлашу өчен менә шушыннан болай узабыз, ярыймы, җәмәгать? Матур иттереп шулай узып китәбез. Бу якка, бу якка. Поставили, чтобы всегда были. Пойдем, пойдем, пойдем. Когда он попал? Иногда хожу.